Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. Президент чаллы үсешенә дә тукталды. ГЭС бистәсендә яшәүчеләргә арзан бәядән махсус программа буенча пластик тәрәзә куярга тәкъдим итәләр. Мондый программа бармы? Игъланнарның авторы кем? Гүзәл Габдуллина ачыклады. 3-4 класс укучыларын мәктәп автобусына утыртмыйлар. Элеватор тауында яшәүчеләрнең зары буенча урынга Ләйсән Ханова чыкты. Бүген Татарстан президенты Дәүләт Советына еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында берничә тапкыр Чаллы шәһәре үсешенә тукталды. Иң беренчесе, киләсе елга КАМАЗ үзенең 50 еллыгын каршы алачак диде ул. КАМ автомобиль заводы халыкның фидакарь хезмәте белән сафка баскан һәм бүгенге көндә Россия авыр йөк машиналары базарында беренче номерлы предприятие. Киләсе елга заводта күпләп К5 яңа кабиналар һәм автомобильләр җитештерелә башларга тиеш дип белдерде президент. Юлламада шулай ук Чаллыда республика онкология диспансерының филиалын төзү һәм яңа балалар бакчалары ачу турында әйтелде. Сегодня КАМАЗ, ведущее предприятие автопрома, один из брендов и предмет гордости Татарстана и России. Правительство республики, мэрия города Челны, дирекция предприятия совместно с федеральным органом власти следует принять план действий в связи с этой памятной датой. Төзекләндерү идарәсе пластик тәрәзәләр куярга тәкъдим итә. Мондый игъланнар бөтен шәһәр буенча ябыштырылган. Шәһәрдәшләр аңламый, белгечләр башкарма комитет исеменнән махсус субсидиядән файдаланырга чакыра. Мондый программалар бармы? Игъланнарның авторы кем? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Мондый игъланнар ГЭС бистәсенең 4-А микрорайонында барлыкка килгән. Алар башкарма комитетның төзекләндерү идарәсе исеменнән язылган. Әмма мондый идарә юк. Шул рәвешле шәһәрдәшләрне бутыйлар ди коммуналчылар да. Было объявление вот насчет пластиковых окон, то что по какой-то там программе, я уж не знаю по какой программе, денежные, часто предлагают деньги. Идарә итүче оешмада бу проблеманы беләләр. Игъланнарны тиз арада куптарырга тырышалар. Оешмада бу мошенниклар эше дип саныйлар. Объявление у нас появляется по замене электросчетчика, по замене газовых приборов учета. Точно так же последнее объявление по придомовой территории, всякая бельберда написанная. Когда управляющая компания пишет, она пишет внизу администрация такой-то управляющей компании, администрация ООО «Вилюй» и ставит свой номер телефона дежурного диспетчера. Кызганыч алданучылар да бар, әмма хәзер шәһәрдәшләр игътибарлырак була башлаган. Килгән кешеләрдән иң беренче сорыйм удостоверениеларын. Тикшерәм нинди кешеләр, аларның бармы удостоверениеларны, аларның рөхсәт бармы ул эшләрне эшләргә. Юлда булган объявлениелардан бик обращать итмәм внимание. Кирәк кешене интернет аша табарга була. Идарә итүче оешмада игъланнар буенча коммуналь хезмәтләргә мөрәҗәгать итәр алдыннан диспетчерларга шалтыратырга киңәш итәләр. Исәпләү җайланмаларын, ишекләрен алмаштыру гадәттә квитанцияларда аерым матдә булып кертелә. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Мәктәп автобусында балаларга урыны юк, шундый зор белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына элеватор тавында яшәүчеләр шалтыратты. Аларның сүзләренә караганда, яңа уку елында укучыларны мәктәпләргә йөртү мәсьәләсендә авырлыклар барлыкка килгән. Мәктәп автобусына 3-4 сыйныф балаларын утыртмый башлаганнар. Ата-аналар моның белән килешми. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Оксана Рыжкова гаиләсендә 11 бала, аларның 8-е шәһәрнең төрле мәктәпләрендә укый. Диана мәсәлән 44-нче мәктәптә 3-нче сыйныфта белем ала. Әни кешенең сүзләренә караганда моңа кадәр мәктәп автобуслары белән проблемалар булмаган. Тик быел анда 3-нче һәм 4-нче сыйныфтагыларны утыртмый башлаганнар. 1 сентября этого года составляли новые списки для посадки в автобус и отдали предпочтение первоклашкам и второклашкам. Получилось так, что их оказалось немного больше, чем думали. И в автобусе не оказалось места для 3-клашек и 4-клашек. Элеватор тауында мәктәп автобусының беренче тукталышы Кызылтау мәдәни үзәге янында. Поселоктагы балаларны укырга йөртү өчен 2 автобус билгеләнгән. 7-нче мәктәпкә автобус белән проблемалар юк. Әмма 44-нче мәктәпкә йөртүче транспортта балаларга урын җитми. Беренче һәм икенче класслар утыралар. 3-нче классларны без алмый идек әле. Список бар. Ул списоктан безнең әгәр дә тикшерәләр икән ГИБДД, без аларны күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә без артык баланы утыртырга ярамый безгә. Гәрчә алдан килешү буенча автобуслар элеватор тауыннан мәктәпләргә башлангыч сыйныфларда укучыларны йөртәчәк дип килешенгән булса да, без аңлатма бирүне сорап Мәгариф идарәсенә мөрәҗәгать иттек.
Мәктәп директорлары белән без ай сайын анализ ясыйбыз, ничә бала утырган, ничә бала йөри бу автобуста. Бу автобуска без башка кешеләрне, әти-әниләрне утыртып йөртә алмыйбыз. Әгәр дә бала саны башлангыч сыйныфларда йөрүчеләр саны күбәя икән, бу сорауны без өйрәнәчәкбез. Безгә билгеле булганча 44-нче мәктәптә узган шимбә көнне балалары башлангыч сыйныфларда укучы ата-аналар өчен җыелыш үткәргәннәр. Хәзер мәктәп автобусларында йөриячәк балаларның исемлеге яңартыла. Проблема хәл ителгәнче, балаларга ЗЯП пистәсендә урнашкан мәктәпләргә үз юллары белән барырга туры киләчәк. Ләйсәнханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең нидә булса проблема борчысы, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз, 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Быел Чаллы халкының 45% грипптан вакцина ясатыр дип фаразлана. Моның өчен шәһәргә 250 мең доза вакцина кайтачак. Аның яртысын алганнар инде. Бүгенге көндә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә һәм поликлиникаларда актив рәвештә грипптан прививка ясау эше алып барыла. Поликлиникаларда прививка кабинетлары 2 сменалы эш режимына күчерелгән. Белгечләр әйтүенчә, хәзер вакцина ясату өчен кулай вакыт. Гриппка каршы вакцина ясау өчен хәзерге иң кулай вакыт, чөнки вакцина ясаганнан соң иммунитет барлыкка килү өчен 2-3 атна үтү кирәк. Хәзерге вакытта вакцинация бик актив алып барыла балалар һәм олылар өчен. Совет чорының иң зур яшьләр оешмасы комсомолга 100 ел тула. Яшьләрнең коммунистик союзы 1918 елның 29 октябрендә төзелгән. Юбилей хөрмәтенә шәһәр тарихы музее махсус күргәзмә эшләде. Ул КамАЗ бөтен союз удар комсомол төзелешенә багышлана. Халык хозурына 400ләп экспонат куела. Аларга карап, КамАЗ яшьләренең ничек эшләгәнен, ничек яшәгәнен күз алдына китереп була. Тарихи кыйммәткә ияк экспонатларның берсе удар комсомол төзелешләренең эстафета факелы. Ул 1972 елда 14-нче төзелештә булган һәм безнең шәһәрдә калган. Күргәзмә 29 сентябрьдә ачылачак. Безнең фондта саклана зур плакат, ул комсомолның 80 елларында ясалган, анда комсомоллар котлап үзләренең автографларын куйдылар һәм без менә моны интерактив зона итеп быел да булдырабыз. Нәкъ шул стильдә инде комсомолның 100 еллыгына өр-яңа плакат булдырыла һәм менә бөтен комсомолларны без үзебезгә кунакка чакырып, шушында үзләренең автографларын куйсалар, әлбәттә без бик шат булыр идек, чөнки бу тагын безнең фондта истәлеккә, гомерлеккә бездә калачак. Ярчалы Курчак театрында тиздән яңа 32-нче театраль сезон ачыла. Театр труппасы яңа спектакльләргә әзерләнә һәм төрле фестивальләрдә катнаша. Хәзерге вакытта артистлар Казахстанның Актүбә шәһәрендә «Әссәламу алейкум» дип аталган 5-нче халыкара Курчак театрлары фестивалендә. Күптән түгел Чаллы театры Самарада үткән Салават күпере 7-нче халыкара милли Курчак театрлары фестивалендә уңышлы гына чыгыш ясады. 15 сентябрьдән 20 сентябрьгә хәтле Самара шәһәрендә 7-нче халыкара милли курчаклар театрлары Салават күпере дип исемләнгән фестиваль узды. Безнең артистларыбыз Егор Митрофанов, Минзария Туктарова, Татьяна Салихова, Владимир Орлов пьесасы буенча Павел Акинин сәхнәләштергән 6-нчы бит спектакль белән чыгыш ясадылар. Үзебезнең шәһәр кунакларын, яшәүчеләрен үзебезгә 7 октябрь көнне яңа театраль сезон ачылышына чакырабыз. Монда инде Габдулла Тукайның поэмасы буенча Сонасы дигән спектакле белән без сезоныбызны ачып җибәрәбез. Су анасы спектаклен татар һәм рус телендә карап булачак. Яңа сезонда нәни тамашачылар өчен Курчак театры тагын 3 премьера әзерләгән. Шәһәрдәшләргә Царевна Лягушка, История одной снежинки һәм Иван Царевич әсәрләрен тәкъдим итәчәкләр. Бу сезгә икрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ивановский текстиль-центр. Носки 20 рублей, ночные сорочки 250 рублей, халаты 430 рублей. Павильон на парковке гипермаркета «Мегастрой». Набережно-Челнинский проспект 37А с 13 сентября по 7 октября.